Алтын көз фасылының 24 октябрында үзенең гомер уртасында килгән алтын юбилеен Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Валеев Ирик Ренат улы каршылый. Әлеге онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Надия Абдулхаевна, уллары Илнур һәм Динар, килене Гүзәл, оныгы Ралина, әнисе Роза Саитовна, кайнанасы Сания Ибрагимовна һәм барча туганнары да кытлап җылы теләкләрен ирештерәләр. 1972 елның 24 октябрында Татарстан Республикасы Октябрьск районы Мамык авылында гаиләдә беренче һәм бердән-бер бала булып, минем кадерле тормыш иптәшем якты дөньяга аваз салган. Балаларның тәрбиясенә олы игътибар биргән һәм бер генә дә үзенең көчен кызганмаган әнкәсе Роза Саитовнага бүген минем өчен шул кадәр ышанычлы, игътибарлы, акыллы, мәрхәмәтле, сабыр, тыйнак, эш сөючән ул үстергәне өчен рәхмәт укуымнан башлап китәм әлеге котлау хатымны. Кадерлем белән язмыш безне 1996 елда гаилә буларак бәйләде. Сөеклем башлап милициядә, соңыннан ведомстводан тыш сак бүлеге начальнигы, аннары җинаят башкарма инспекциясе инспекторы булып эшләп, лаеклы ялга чыкты. Хезмәт юлын Иске Кулатка бердәм диспетчерлык службасында җитәкче буларак дәвам итте. Ә бүгенге көндә прокуратурада шофер буларак эшләп килә. Кайда гына хезмәт куймасын, аны үз эшенә карата җаваплы, җитди, җиренә җиткереп башкаручы, намуслы хезмәткәр һәм ярдәмчел кеше буларак искә алалар. Гаиләбезгә килгәндә ул минем өчен ышанычлы кыя. Ике улларыбыз өчен олы үрнәк, ә бүгенге көндә оныгыбыз өчен җанын кызганмаган, яраткан бабакай буларак та яшәп килә. Аның һәр сүзе, һәр эше дә бик мөһим булып өстен яши. Ул үзе дә бик гадел, барыбызга карата да мәрхәмәтле булып, чын ир булып яши ала. Газиз ирем, рәхмәт сиңа. Гомердә дә гаиләңне ким хур итмичә яшәткәнең өчен, мине бәхетле хатын ясаганың өчен, балаларыңны якын итеп үстергәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Мин сине олылап, хөрмәт итеп, нык яратам. Һәм бу сөюемнең гомерлек булуына ышанам. Раббым канатларыбызны мәңге парлы кылсын. Тормышта иптәш сайлапмын, 2-5-легә лайык. Буе зифа, йөзе күркәм, акылы, хылкы аек. Бүген аның юбилее, мәхәббәтемне бирәм. Аның янәшәсендә мин үз бәхетемне сизәм. Рәхмәт әйтеп, бәхет телим. Тигез гомер итиек. Икәү бергә алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Сөекле әткәебез һәм ягымлы бабакаем. Без сине шул кадәр көчле яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тылсымлы балачагыбыз өчен мең рәхмәт сиңа. Киләчәктә сөекле әнкәебез белән бергә яратышып яшәгез. Әтиебез асыл кеше, аңа карап сокланам. Исән мин булуына шиксез Раббым шатланам. Бүген котлап юбилейда теләкләрне телибез. Синнән дә юк кадерлерәк безгә кешеләр дибез. Алтындай якыныбыз матур теләкләр алды. Безнең йөрәкләрдә әткәй иң якын булып калды. Кадерле улым, хөрмәтле киявем, без дә бар теләкләргә кушылып сиңа гаиләдә иминлек, эшеңдә уңышлар телибез. Сөекле кешеләреңә карата мәрхәмәтле булып алда да яшә. Үз балаларыңны бик лаеклы килеш тәрбияләп, Надияң белән асыл гомер юлы узасыз. Бәхетле булыгыз алда да. Котлы булсын балам туган көнең. Теләкләрне бездән кабул ит. Бар туганнар, якыннарың белән 100 яшеңә кадәр барып җит. Хөрмәтле Ирек Ринатович, бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы
Şuşuma turistelikli yoktu günler, kalır bir silerge sağınıp. 50 yaş bir gezde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Algan ömrüngde tiksin ahıdayım, bəxtli yıllarını istesin. 50 yaş bir gezde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Algan ömrüngde tiksin ahıdayım, bəxtli yıllarını istesin. Birgelep söyleşip, oturup gürleşip, jırlap biyip yaratkan kuyge. Tuğan günü bizge böyle gitken üçün, rahmet yavsun etiyenige. 50 yaş bir gezde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Algan ömrüngde tiksin ahıdayım, bəxtli yıllarını istesin. 50 yaş bir gezde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Algan ömrüngde tiksin ahıdayım, bəxtli yıllarını istesin. Юбилейлар жетеді, ömür öte, bulutlar atqanda yaqtılıq. Şuşuma turistelikli yoqtu günler, qalır bir suylerge sağınıp. 50 yaş bir gezde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Algan ömrüngde tiksin ahıdayım, bəxtli yıllarını istesin. 50 yaş bir gezde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Algan ömrüngde tiksin ahıdayım, bəxtli yıllarını istesin. Algan ömrüngde tiksin ahıdayım, bəxtli yıllarını istesin. Bəxtli yıllarını